Так, шибар кызлар, Dünyada 7 milyon татар, шул арасында иң шибәрләре шушында җыелган. Кызлар кем Сабантуй шибәре сез булдыгызмы? Исемегез ничек? Зилә. Кайсы яктан? Шалыдан. Ага, булай сезнең теге теләшәгез нәрсә, хыянат, юк нәрсә диләр, мечта, онтык хыялыгыз булдымы менә кайчандыр Сабантуй гүзәл булырга? Бәләкәй чактан. Төшегездә күрдегезме менә киләчәк уңышны, җиңүне? Төштә күргән булмады әле. Бер туган апалары, сеңләрегез бармы? Бар. Аларда катнашсын, бәлки сездән янда җиңерләр. Сез кайдан? Мин Шалыдан. Бәрегез Шалыданмы? Азнакайдан. Азнакайдан, менә Азнакай. Менә ел сайын минемчә президент кайсы районнан шуннан кызлар җиңәргә тиеш. Мин шулай уйлап торам менә. Нигә менә Азнакай? Шалыдан. Шалыдан. Сез кайдан? Мин бер үзем монда Шалыдан, әниләр Актаныштан. Бик яхшы. Шалыдан. Сез кайдан? Шалыдан. Сез дә Шаллы. Сез дә Шаллы. Менә Шаллы кызларын Актанышка кертәләр микән конкурска? Менә аның кызы кергән безгә менә. Рәхмәт, исән сау йөрегез. Уңышлар сезгә.